Исәнмесез, балалар? Исәнмесез! Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! В эфире программа «Поем и учим татарский язык». Жырлап татарша иранабыз. Сегодня мы с вами будем разучивать праздничную песню «Наурус Мебарак Бад», которую только что исполнила этногруппа «Риваят». А вы знаете, что за праздник это Наурус? Да! Это первый праздник весны. Молодец, Афарин! Наурус – это праздник Нового года у тюркоязычных народов, который совпадает с весенним равноденствием. И этому празднику уже более 3000 лет. В переводе Наурус означает «новый день» – «Яңа көн», который празднуется 21 марта. Этот праздник символизирует новый этап в годовом цикле. Зиму сменяет весна, и именно в это время природа оживает. Весной начинаются земледельческие работы. Зима, кыш. Ягзали кобатлагзали. Зима, кыш. Весна, яз. Весна, яз. Афарин. Лето, жей. Лето, жей. Осень, кыз. Осень, кыз. Молодцы! Булдырасыз, балалар. Ребята, а вы знаете, что праздник длился несколько дней? И в эти дни народ угощался, веселился и, конечно же, пели песни. Такие же веселые песни, как наша сегодняшняя «Наурус Мебарак Бад». Давайте ее будем разучивать по куплетам. Вы готовы? Да. Сіз әзірме? Әйе. Олайса башладық. В этом нам поможет Руслан абый. Иранабызмы? Әлбәттә. В этой песне звучат пожелания и поздравления с этим праздником. И некоторые слова очень часто повторяются. Так ведь, Руслан? Бу Наурыз җырында бәйрәм теләкләрен кабат-кабат әйтәләр. Бәйрәмне зурлыйлар. Бергәләп өйрәнәбезме бу җырны? Әйе. Алайса башладык. Шөкер кылдым Ходайга, салаватым аңарга. Шүкір қылдым Құдайға, салауатым аңарға. Ягзәлі қабатлагыз әлі. Шүкір қылдым Құдайға, салаватым аңарға. Молодцы. Дәвам етәбіз. Мөхәммәд Мустафага Наурuz Мөбарак Бад. Мөхәммәд Мустафаға Наурuz Мөбарак Бад. Ягзәлі қабатлагыз әлі. Мөхәммәд Мустафаға Наурuz Мөбарак Бад. Афарин. Яхшы. Шәһәде бад, Наурuz Мөбарак Бад. Шәһәде бад, Наурuz Мөбарак Бад. Ягзәлі. Шәһәде бад, Наурuz Мөбарак Бад. Яхшы. Здесь говорится «Да здравствует праздник Наурuz». Продолжаем. Дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Хуҗа эшең уң булсын, теләгәнең юш булсын. Хуҗа эшең уң булсын, теләгәнең юш булсын. Ягзәле. Хуҗа эшең уң булсын, теләгәнең юш булсын. Молодцы. Яхшы, дәвам итәбез. Күңелләрең хуш булсын, Наурuz котлы булсын. Күңелләрең хуш булсын, Наурuz котлы булсын. Кабатлагыз әле. Күңелләрең хуш булсын, Наурuz котлы булсын. Молодцы. Яхшы. Котлы булсын, Наурuz котлы булсын. Котлы булсын, Наурuz котлы булсын. Кабатлагыз әле. Котлы булсын, Наурuz котлы булсын. Молодцы. шәптәйне. В этом куплете желают хозяину дома, чтобы у него было все хорошо. Дәвам итәбез. Продолжаем. Наурuz әйттек без сезгә, хакын бирегез безгә. Наурuz әйттек без сезгә, хакын бирегез безгә. Ягзәле. Наурuz әйттек без сезгә, хакын бирегез безгә. Афарин. Яхшы. Яшегез җитәр 100гә, Наурuz Мөбарак Бад. Яшегез җитәр 100гә, Наурuz Мөбарак Бад. Ягзәле. Яшегез җитәр 100гә, Наурuz Мөбарак Бад. Молодцы. Шәһәде бад, Наурuz Мөбарак Бад. Шәһәде бад, Наурuz Мөбарак Бад. Кабатлагыз әле. Шәһәде бад, Наурuz Мөбарак Бад.
В этом куплете желают долгих лет жизни и всего хорошего. И также с праздником Науруз. Продолжаем. Давам итәбез. Хайыр бирсәгез безгә, Ходай бирер сезгә дә. Хайыр бирсәгез безгә, Ходай бирер сезгә дә. Ягез әле. Хайыр бирсәгез безгә, Ходай бирер сезгә дә. Сезнең белән безгә дә Нәүрүз котлы булсын. Сезнең белән безгә дә Нәүрүз котлы булсын. Ягез әле. Сезнең белән безгә дә Нәүрүз котлы булсын. Молодцы. Яхшы. Котлы булсын, Нәүрүз котлы булсын. Котлы булсын, Нәүрүз котлы булсын. Кабатлагыз әле. Котлы булсын, Нәүрүз котлы булсын. Афарин. Теперь этот праздник любят и празднуют люди разных национальностей. Они также веселятся и желают друг другу всего хорошего. Ну что ж, ребята, мы с вами разучили слова этой песни. Без сезнең белән бу җырның сүзләрен өйрәндек. Петь и танцевать будем? Да. Биеп җырлыйбызмы? Әйе. Сез әзерме? Әйе. Вы готовы? Да. Алайса, башладык. Итак, ребята, вы готовы петь и танцевать? Да. Слова мы с вами уже выучили, а движения самые простые. Только будем повторять за нашей замечательной этногруппы «Риваят». Молодцы, ребята! Булдырдығыз, дуслар! Афарин!
Вот такие необычные красивые песни пели в праздник Наурус. Мы сегодня с вами выучили песню «Наурус Мубаракбад», а на